Меню түрлі туклану бушлай. Быйыл Татарстанның мәктәп ашханалары яңа режимда эшли башлады. Мәктәпләрдә туклануның яңа шартлары социаль дистанция һәм төшке аш катгый расписание буенча оештырыла. Беренче-дүртенче сыйныф укучылары акча түләмичә генә тулы кыйммәтле төшке аш белән тукланалар. Шул ук вакытта меню төрле, сәламәтлеккә файдалы туклану кагыйдәләре буенча төзелгән. Сюда входит обязательно фрукт, холодная закуска, это салат или порционные овощи. Монда һичшиксез җиләк, җимеш, салкын кавымлык, салат яки яшелчәләр керә. Икенчегә гарнир, эчемлек, икмәк. Булар тулы кыйммәтле кайнар ризыклар. Түләүсез туклану кертелүен белгәч, без менюны әзерләдек. Эксперт бәяләмәсе алдык. Роспотребнадзорда килештердек. Бушлай кайнар төшке аштан соң мәктәп укучылары төрле тулыландырылган комплекслы иртәнге ашларны да сатып алалар. Аларның бәясе 30 сумнан башлана. База комплексына ботка, икмәк, май һәм эчмәлек керә. Җыелманың ассортименты бәясеннән тора. Ашханәдә туклануны оештыру да үзгәрде. Хәзер балалар ашханәгә катгый расписание буенча керә. Казанның 87нче мәктәбендә бер юлы 2 сыйныф. Моның өчен дәресләр расписаниесен дә үзгәрткәннәр. В этом году мы составили отдельный график посещения столовой для каждого класса. Быел без ашханәдә туклануның аерым графигын төзедек. Һәр сыйныфның үз вакыты бар. Укучыларны өстәлләр янына социаль дистанцияны саклап утыртабыз. Туклангач өстәлләрне препаратлар белән эшкәртәләр, ә бина җилләтелә. Бу Роспотребнадзорның мәҗбүри шарты. Мондый таләпләр республиканың барлык мәктәпләренә дә кагыла. Ания Габадуллина, Алсу Хабибуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.